Ознакайда яз һәм хезмәт бәйрәме ел сайын зурлап билгеләп үтелә. Быел да шәһәр халкы Ишкәев исемендәге ял паркы стадионына җыелды. Бәйрәмне ачып район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов хезмәт бәйрәменең төрле буын, төрле һөнәр кешеләрен берләштерүен билгеләп үтте. Депутатлар исеменнән шәхси үзебезнең район башлыгы Марсель Зуфарич исеменнән һәм Нашук бәйрәм белән котлап сезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек телисе килә бөтенебезгә дә. Аяз күкләр телисе килә. Боларга район профсоюзларының координацион советы рәисе Рафаэль Шайдуллин да кушылып, ознакайларга изге теләкләрен җиткерде. Этот день поистине является всенародным. Каждый из нас своим трудом создает основу для взаимопонимания и согласия. Именно труд и взаимопонимание является залогом развития любого общества. А наша цель одна – создать максимально достойную жизнь для каждого работающего. Желаю всем вам мирного труда, здоровья и благополучия в каждом доме. С праздником вас! Победителям конкурса рисунка посвященного... Балалар асфальт рәсем конкурсында да бик-теләп катнашып бүләкләр алдылар. Бу вакытта стадионда һава еланнары фестивале төрле кызыклы уеннар гөрләде. Вот здесь место освобождаем для участников. Накайлар шулай ук спорт бәйгеләрендә дә бик-теләп катнашты. Камил. Let's go. Оп, победа! Let's go. Шунда ук бу нормативларына кабул ителә. Кунаклар районыбыз үзешчәннәре, балалар коллективлары бүләк иткән җыр-биюләрне алкышларга күңел карады. Сәүдә рәтләре исә халыкны тәм белән сыйлады.